Исәнмесез, саумысыз, мин Назлы Гәсенгатова, сез шоу-без тапшыруын карыйсыз. Әлеге минутларда безнең команда Уникс концертлар залында. Биредә зур, бик зур Айдар Тимербаевның юбилей концерты уза. Иң кызыклы мизгелләрне һәм шулай ук инде автор башкаручы белән әңгәмәне сезгә күрсәтербез. Киттек. Шушы 50 ел гомерендә ул халкына дип язган 500дән артык җырын тәкъдим итә. Аларның күбесе бүгенге көндә зур сәхнәләрдә Рәсәй буйлап яңгырый. Сезнең телефоннарда яңгырый, телевизорларда, радиоларда һәрдаим ишетелеп тора. Сез аларны яратасыз. Сез алар белән кайгыларыгызны юатасыз. Сез алар белән шатлык диңгезләрендә, мәхәббәт күлләрендә yüзәсездер. Biz bugün Айдар Тимербаевның балачак сукмакларынан атларбыз, намуслы, тырыш хезмәт юлыннан үтәрбез, аның белән бергә шатланырбыз, аның белән бергә сөенербез. Айдар әфәндене беренче чиратта кайсы сыйфаты өчен хөрмәт итәсең? Мужик. О, мужик. Женім сүймейтігі екі түрлі сөйлеп бере тұрған кішілеріне, мүжі-мүжік келіп бере тұрған кішілер, міне ол мужик, ол әйтті ішләді. Міне шондай. Һәм шушы юбилей булгач, бәйрәм хөрмәтеннән әйдә теләкләрендә җиткерик әле. Шуның кадәрле уңган булган кеше, менә кайсы гына юнәлештә эшләмәсен. Җыр язу дисеңме? Ул бит әле ипи магнаты яңадан, ул бит әле бүтән Саба районының тирә-күрше районнарына ипи белән тәэмин итә торган кеше. Әле аның үзенең күлләре бар. Ул тиге шундый матур үй салып кирде. Менә кайсы эшкә тотынмасын, бөтенесе дә шуңа хәтле камил иттереп, матур иттереп эшли белә торган. Без анардан күп нәрсәдә үрнәк алабыз. Шундый матур гаиләсе икесендә үлеп яратам. Айдарны да, Гөлнарасны да, балаларын да. Менә безнең татарлар дип горурланып күрсәтә торган гаилә бу. Озын-озак еллар бер-беребезне аңлап, дуслар булып хезмәттә, иҗатта кайнап яшәргә насыйп булсын. Нык яратам, нык хөрмәт итәм. Синмәгез, янмагыз, мине яратам, мине яратам, сез үзегезгә карагыз. Зөлфирә, сәлам. Сәлам. Син анда алмаз күрмәгәндә генә кем белән кашып язышасың, әйт әле. Алмаз күрмәгәндә шылдыран эшләр күп инде ул минем. Но минем егетләр белән язышканым юк. Ник Айдар Тимербаев белән язышканың бардыр инде? Нәрсәме? Айдар Тимербаев белән язышканың бардыр. Айдар абый белән без төнне белән язышабыз. Сер түгел, чөнки Айдар абыйга нәкъ менә төнне белән нидер идеялар килә һәм ул әйтегез менә шулай эшләп карыйк әле дип безгә сообщениялар язып җибәрә. И җырларда нәкъ төнне белән килә аңа. Ә менә бу җырлар буенча андыйдыр мөһим карарларны син үзең генә кабул итәсеңме? Синең җырың булса, яисә алмаз белән гөлбергәме? Юк. Бер кайчанда үземнең генә фикеремә тукталып калмыйм. Чөнки сафраны виднее дип әйтәләр. Бу хәбәргә син Айдар әфәнде белән язышасың, алмаз да килеп кушыла, монда төркем барлыкка килә. Шулай, Әле Айдар абый янда кешеләр булса, Айдар абый аларына кушып җибәрә. В общем, без бер зур төркемгә әйләнәбез, бик күңелле итеп, иртәнге якка кадәр язышып ятабыз, менә шулай. Ә менә Айдар Тимербаев белән бәйле тагын берәр кызыклы күңелле вакыйганы искә аласыңмы? Айдар абый гомумән бик кызык кеше. Минем ирем Алмаз да бик кызык кеше. Алар нинди генә бер сүз башланса да һәр вакытта гел менә ха-ха-ха килеп бетерәбез инде без ул сөйләшүне. Бер генә өйләнешкән мәлдә без бер юлы Айдар абый Тимербаев, мин, Алмаз юлда күрештек тә һәм шунда Алмазның ничектер күлмәге үтүкләнмәгән идеме соң, шунда без авылга кайтып киткән идек. Безнең һаман шул бит ике арада йөреп Айдар абый миңа килеп, сеңлем, иреңнең киеме синең йөзең, киемнәрен үтүкләп йөрт дигән киңәш бирде һәм мин Алмазның хәзер бер кашында бер киемен дә үтүкләмичә чыгарганым юк. Айдар абый бик зур рәхмәт, сиңа Гөлнар апа яхшы өйрәткән сине. Оятлы иткән син алайса. Әйдә, Айдар Тимербаевның берәр җырын башкара аласыңмы хәзер? Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә сөябез.
Айдар абыйга матур җырлары өчен бик зур рәхмәт һәм илһам шишмәләрең бер качан саякмасын, моң шишмәләрең бер качан саякмасын. Айдар абый, шундый яхшы күңелле, яхшы кеше булып кал. Бик зур рәхмәт сезгә безне үзең канат астына алганың өчен. Ничек уйлыйсың, Айдар әфәндегә менә шушы бәйрәмдә иң зур бүләк нәрсә ул? Әлбәттә, кунаклар килгәне, тамашачылар килүе, чәчәкләр бүләк иткәне шул иң зур бәхеттер дип уйлыйм. Достар, әйдәгез гримеркалар буенча без алга таба китик. Монда безнең Аида, Алсу Азат Фазлыевлар, Рамазановлар һәм шулай ук әле Зөлфирә Алмаз. Кемнәр бар икән? Алсу трамда, Алсу сәлам. Карагыз, Алсу безнең яңа елга әзерләнә башлаган. Әллә кайдан балкып ялтырап тора. Әйдәгез, утырып син белән рәхәтләнеп сөйләшеп алыйк әле. Әйдә, Азат булмаганда гына мин сиңа теге Азат турында беренче сорау бирим әле. Менә нәрсә җитеп бетми Азат тарафыннан? Менә ул тырыша бөтен яклап булдыра, ләкин менә монысын да эшләсә, ну идеаль булыр иде дип әйтә аласың. Кайчак теге юк, аны бөтен ягада булган. Без теге бер-беребез отшлифовать битердек инде. Ну кайчандыр аңа менә мотивация җитеп җитмәй бит. Менә бер-ике кенә сүз өстәсәң, менә шушылай бит, ул син булдырасың бит. Синнән килеп чыга ул, әйдә менә шулай эшлик әле, шушы моментны электреп алыйк әле дип әйтсәң, ул менә конакланып китә дә менә үй теге кабынып эшләп китә. Менә шушы әзгенә мотивация җитмәй аңа. Минем яктандар инанса да. Син этәргеш бирәсең инде. Этәргеш биреп торам. Сез бүген бик матур дуэт башкарасыз икегез бу концертта. Әйдә менә хәзер Айдар Тимербаев өчен бер җырыңны башкара аласыңмы? Айдар. Аның репертуарыннан булмаса да ярый. Әйдәгез мин аңа аның җыры булмаса да бу җыр аңа турыдан-туры киләдер дип уйлыйм. Әтиемнең капкалары дигән җырны башкарып тәсем килә, чөнки Айдар абый ул әти, Алла бирсә киләчәктә дәвәти булсын, һәм инде балалары тарафыннан аңа яңгыраган җыр булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагын узак еллар күршергә насыйп булсын. Зур рәхмәт. Без китик Азат белән күрешәбез һәм хәзер Алсу турында сорыйбыз әле. Rəhmət yazı bulğanma sina Ülə gitdən min üzümünü Bağışlayımın ömrümünü sina Азат, син беләсеңме яңа гына нәрсә булды? Яңа гына Алсу сиңа зарланды. Без сорадык, нәрсә җитеп бетми? Азатка дип бөтенесен сөйләп бирде. Шуңа күрә дә син сөйлә. Алсуга аз гына нәрсә җитеп бетми? Менә нинди сыйфатын булдырыр идең? O, нәрсә сөйләдек мен турда. Без хәзер барысын да беләбез. Юк, нәрсә җан. Бөтен нәрсә җитә дип беләм алсына. Бөтен нәрсә җитә. Кай вакыт, ну, әзрәк сабырлык тагын истәргә кирәктер. Кай вакытта бик тә кызу кирәк бөтен нәрсә. Кай бижә сабыр итәргә кирәк. Карасыз, копма каршы сүзләр әйттегез. Хәзер менә чын гаилә инде иптәшләр, чын күркәм матур гаилә. Азат, без бит бүген Айдар Тимербаевның иҗат кичәсеннән җыелдык. Һәм шул уңайдан Алсу яңа гына бик матур җыр башкарды. Шуңа күрә бу миссияне без үтәдек. Ә син әйдә шигырь сөйлә Айдар Тимербаев хөрмәтенә. Айдар Тимербаев. Син мен Туган көн бүләк. Балалар белән дәрестә хәзерләгән югайм, анда кача берәр шигырь өйрәнер имә бит туган көн турында. Әйттеләрме сиңа мәктәптә укырга кирәге чыгачак дип менә. Мине елый укырыз, тон суга төште дип беләм Шуңа мине елама. Айдар абый кылдым сине. Ничек уйлыйсың, Айдар Тимербаевка туган көндә иң яхшы бүләк нәрсә булыр иде? Айдар абый ул безнең бик хисле кеше. Бит теге әсәбәйтим җаны тәне белән шу җырга, сәхнәгә
берілген кіші аңа ең зор бұлай пұшық концерттір. Бүтін аның жырларын жырлаушы артистларны жиып, бір зор бейрам ясау. Чөнки бүгінгі тұрмышта ситуацияда түрлі хәлләр, өзіңіз білесіз, процентлары бар залларның хәзір отырға. Аңа деген нәрсе әйтем, ол барбыр шын көңілінен ішсе келген әйбері ол өзі де әйтә. Ең зор білек шушы менің тамашашының бәйелеуі, тамашашының аның жырларын яратып келуі. Менімше, ол бик шундай ижади кіші. Ижади кішіге нәрсе керек? Ижадының гірлеуі, аның ижадын бәйелі білулері. Бар барлылар, бар ялгызлар, бар bizi yalgız. Бар түгілі, барлашықанlar, бик ұсал ойыны yazımız. Вадим әфәнде қызып кім білендір языша. Тілейсіз ме айтам кім білен язышқан? Тілейсіз ме? Аға, шылай деп ойлағайындым Айдар Темирбаев білен. Бұлар қазір концерттан сің бейрам етелер енді бүгін ала бұрса шылай ма? Бейрам бітмейбіз енді, ертеге бітелі Айдар абының юбилейна барысы бар. Иртәгә димәк бәйрәм итәсез. Беләсезме, менә шушы туган көн уңайыннан мин карап чыктым сезнең репертуарыгызны һәм Айдар Темирбаев сезгә бик күп шәп җырлар бүләк иткән икән һәм иң халык яраткан җырларның берсе ул әлбәттә көттөрмәсәк иде әнкәйләрне. Менә бу композициянең тарихын сөйләгез әле. Мен Уфадан кайтып барадырым юлда. Аның сүзләр авторы Руслан Чернов, минем дус. Яздığın сүзләрен миңа исемез килеп төште Айдар абыйдан. Әнем тыңлап карале, сиңа барырга тиеш бу җыр дип инде. Мен бірінші нотасына рахмет, бұл жыл менікі болуға тиіш деп сразу. Әлі тыңап та тұрмадым мен ана. Уже өтелмеше қалды уақыт деген жеріне метем, все бұл жыл менікі болуға тиіш деп. Мен шолында не, мен сонасын тезген арада эшләтеп, өзіміздің әнелер білен клипта ясалып, шулай менә бір истәлеккә тарих болып қалды бір жыл. Әйтегез, бу җырны сез беразна башкарып үттегез бит инде. Хәзер тагын камерага карап җырласагыз бик тә яхшы булыр. Küttürmesek idi ənkəylərini, ərniməsin əli canları. Qaytı qayda, qaytıp süyündürük, bəxtlərə bulur savabı. İsənmisiniz, xeyirli günlər. İsənmisiniz? İsəmisiniz. Siz qaydan kildiniz konsertqa? Biz Kozandan. Kozandan kildiniz. Siz tuğanlarımı, tanışlarımı, dostlarımı, yeysə icadın yaratışlarına mı? Biz tanışlar, yaxşı tanışlar. Siz yaxşı tanışlar. No, alaysa Ayдар Темирбаевның ipilərini aşağınız var indi. Əlbəttə, onun bik şəp ipi, iksirmə ipi, bik təmni. İpiləri şəp, icatı şəp, tağın mənə Ayдар Темирбаев turunda nərsə ayta alasınız? Bik ipli kişi, bik jaylı kişi. Onun icadı da, uğuşları da bik şimdi əybət. Bik akıllı, bik məqnəli kişi. Әйдәгез, менә шушы матур юбилей уңайыннан име 50 яшь бит инде түгәрәкдә теләкләрне җиткерик әле. Onlarga icadi uğuşlar, aldada günlərində də şulay zor motor jırlar yazıb, kişilərini motor şatlandırığa nasip etsin də şu motor jırları bilən. İzgi tiləklərində həzirgə bu ağır zamanda işənlik sağlıq alır, qaydasını, üzlərini, həmmə bütün dostlarına. Amin, şulay bulsun, zor rəhmət, xeyirli kişilər, sizə көңілле kişilər. Мен 1-2 минутка гына сезгә сораулар биреп алыйм әле. Сез концертка кемне күрергә дип килдегез? Ой, bütün артистларны. Шулаймы? Кама тамагыннан килдек. Кама тамагыннан аралап барыгыз да бергә җыелышып. Әйе, туганнар белән барыбыз да бергә килдек Кама тамага районыннан. Бүген бит безнең Айдар Темирбаевның иҗат кичәсе менә әйтегез әле. Айдар әфәнде язган иң яраткан җыр. Кайсын яратасыз аеручада? Ой, bütün jırları motor. Bütün. Rifat Zaripov bütün motor jırlarını jırlay. İlsiye Bedreddinov motor jırlarını jırlay. Firdus Temayev bütün motor jırlarını jırlay. Zenire Rizatlar jırlaylar. Onlar da konakta buldu әле. Яңагына туган көнендә алар белән бергә иҗади дуслары. Бик көттек бу концертны. Bütün артистлар була, концерт motor булыр дип өмет итәбез. 2 ай элек алып куйдык. Билетларны 2 ай элек алдан алып куйдык. Көтсәк шул көнне. Полный әзерләнеп, кып-кызыннан киенеп, матур дип килгәнсез. Әйдәгез, алайса Айдар Темирбаевка теләкләр. Әйдәгез, сездән башлап җибәрәбез. Исән сау булсын, анага бәхетләр, уңышлар, иҗади кишәләр әйбәт булсын үттен. Исәнлек, саулык. Мин аның исем китәменә подписчигы мин аның.
Шул подписчикларның һәрбер безгә дә ул үзенең җавабын бирә. Ул нигән куя теге менә нравится дигән ишетеп әйтәләр инде ул. Мин исем китәнергә да бер кемнең дә бушка калдырмыйм. Мин аны элек белмидем. Но ис китмәле, менә яратып көтеп алдык. Бик каты курыктык. Куркуттан. Инстаграмда утырга яратучы апа игътибар итегез. Инстаграмда күрсәгез аптырамагыз һәм сездән дә теләк. Иҗат шишмәләре бер кашанда саекмасын, шулай матур җырлары белән безне сөендерсен. Артистлар җырларын җырласыннар, без шул җырларны тыңларга, концертларга гел килеп торыйк. Күз яшьләрен күрсәтмичә Yılmaya küle alam İçimde ut yangını da Sizdirmi kalan Şuna benim soğuk hislerim Var Allah'a tanış Sabırlık dığasın uğur Bir kolga kola barış Достар, бүген биредә бик күңелле, гримерка сайын кеше, монда безнең биючеләр, монда безнең артистлар, карагыз алар шуның, монда Казан егетләре, шуңа күрә алар бик күп икән. Исәнмесез, Казан егетләре, Резат Рамазанов, Марат Шайбаков, Әнвәр Нургалиев, әйдәгез башта Әнвәр Нургалиев янына барыйк әле. Исәнмесез? Исәнмесез. Әнвәр Нургалиев. Дип башлыйм әле үзем сүземне. Әнвәр, әйтегез әле, сезнең күптән түгелгә бер хоббигыз барлыкка килгәнсез, курчаклар җыя башлагансыз икән, матур курчаклар. Хатыныгыз көнләшмиме? Yok indi. Hatun вообще benim даже kızlarga da kınlaşmı. Курчакларга да хәтта. Kurşaklarga тем более. Коллекциягызда ничә җыелды инде? Әле где-то bir 25 бар. Бу идея кайдыр барлыкка килдеме, яисә барган сайын сезгә биреп кайтаралармы төрле шәһәрләрдән? Мин күрсәм инде бүләк итсәләр дә алам, булай сордап алам. Ну мин яратам, миңа бит ул кирәк милли киемдә. Именно милли. Булай теге любой курчак түгел. Ну можно гренә любой курчакка да күрсәм. Тагын Элеккеге әйберләр яратам мин, борынгы әйберләр. Анда әйберләр дә җыя. Алайса эф шушы кызлар янында тузаннарын суыртып торасыз инде, сөртеп. Конечно. Әйтегез әле, менә Айдар Тимербаевны сез ничә ел беләсез? Айдарны беләгән, ну 5-6 ел беләмдер, наверное. 5-6 ел. Аны бүген бөтен мактыйлардан мактыйлар, инде начар ягы бар. Mesela вообще Aydar'ның жырына килгәндә мин аны узак килдем. Мин элек менә үзебез Зифа апаның жырларына шулай узак килгән идем. Менә жырлар биргәләде, ул что-то миңа килеп чыкмады, шуннан менә бу сабырлык дугасын бирде, ул миңа бик ошады. Шуннан бирле услаштык, байлар дуслары хәзер. Димәк, начар яклары юк. Миңа шураганы начар бар. Әйтегез, шушы матур бәйрәм уңайыннан Айдар Тимербаевка җылы матур теләкләрне ирештерергә. Җылы сүзләр әйтергә инде. Ну Айдар, дустым, мин сине чын күңелдән котлыйм юбилеең белән. Үзеңә гаилә бәхете телим, ул тынычлыгы, эшеңдә уңышлар, иҗат шишмәсең бер качанда саекмасын, Алла бирсә шулай бергә дус булып яшәргә насыйп булсын. Ишуда матуррак җырлар, шулай заманага туры килгән. Булай да синең җырларың заманага туры килеп тора. Менә бу сабырлык дугасына килгәндә, ул чынлап та миңа бик тормышымның авыр вакытларында килеп чыкты. Шулай туры килде. Шуңа күрә ул җырларың өчен сиңа, ул җыр өчен сиңа аерым рәхмәт. Туган көнең белән, чын күңелдән котлыйбыз. Аңладым бит, эзелеп яратырга Соңга калды, миндә сөяргә Үтә гомер, үтә күңелләрне Насип булды, әллә кемнәргә Ник сайрый елатып сандугач Чәчкәсен кыйгарда алмагач Ни кутлы хәбәт бураны Сөяргә хакларым булмагач Башкортстанның атказанган артисты Марат Шайбаков бүген махсус концерт өчен Уфадан килдем ди. Дөресме, яисә ялганмы? Дөрес. Иртәнге 5-тә торып, сыерларны сауып, малларны карап, Аллага шөкер, менә килеп җиттем беренче концертка. Булай инде хәзер Уфа Казан арасы электеге бик ерак самагы хәзер өйрәнелде инде. Теге ешарак йөрергә туры килә. Хәзер якынайды. Сез Айдар Тимербаев белән, мин бу сорауны инде күп кенә артистларга бүген бирәм. Ничә ел таныш? Айдар белән без инде бер 3 ел, наверное, шул шектер минага җыр сорап чыктым да, шул менә шушы
Birinci jır җибәрде дә ул миңа. Шушы насыйп булдың әллә кемнәргә дигән җырны мин сайлап алдым. Күңелгә ятты. Бик матур җыр. Клип төшердек. Айдар әфәнде бит ул менә җырын үзгәртүле яратмый. Нинди варианты бар, шулай гына калдыруны тели, яисә гомумән җырымны башкармагыз ди. Сезнең белән менә шушы композицияны яздырганда проблемалар чыкмадымы? Юк, чыкмады. Аны инде бик күп композиторлар шулай диге үзгәртеп җырлаганны яратмыйлар. Но мин ничек җырлап җибәрде, менә шулай итеп аранжировка эшләттем, нәкъ шулай итеп җырладым. Бер нинди проблемалар да чыкмады. Айдар Тимербаевның иң яхшы сыйфаты менә сезнең уйлавыгызча? Иң яхшы сыйфаты ничек дип әйтергә, тәртипледер инде. Бик ныклап белмим. Шундай кешелекле. Шулдыр инде. Зур рәхмәт. Дуслар, менә без сөйләшкән арада Резат Рамазанов да пыш килә елмая көлә. Һәм без беләбез, ул безнең Айдар Тимербаев белән иң якыннан, иң күп еллар аралашучы кешеләрнең берсе. Сез бит инде гаилә дуслары да бергә ял итәргә дә йөрисез, шулай бит? Ял итәбез, бергә эшлибез. Бергә яшибез. Бергә яшибез әйе. Сабыр районында. Әйтегез әле, менә сез ничә ел инде дус? Ой, безнең иҗат итү инде 8 еллап, 9 ел беләбездер инде, 10 ел. Дөресен әйткәндә, студент вакытта ук миңа инде әни әйткән, теге укырга кергәч, икешер мәдәд ипи пешерә, бугай бит Айдар ди, ул җыр бардагын яза бугай ди, барып кара әле, җыр сорап кара әле. Шуны Айдар абыйны ВКонтакте табып, өенә килеп, менә мин шундый җегет дип, аның белән танышып, эш серләребезне бер-беребезне сөйләшеп, шулай, нәшә дуслашып киттек, Аллага шөкер, матур гына яшибез ха. Гаиләләр белән дуслашып, әйме. Айдар әфәнденең шулай ук. Ә менә башкалар күрмәгәндә, сезнең яныгызда гына менә якын кешеләр янында ул нинди? Гади. Нинди, ул бой да бик гади. Ничек дип әйтим, эш серләрен тыңлый белә. Шул вакытта киңәшен дә итеп куя. Менә шулай булыгыз, тегеле булыгыз. Чөнки без әле все-таки теге яшьләр, ул бит инде менә 50-гә җитте. Кеше дә менә кайсы вакытта теге ышанып бетәсең, син ди бик ышанып бетмәле, ул кешегә ди. Миңа менә монда сүзләр ишеттерделәр аның турында дип безгә һәр вакытта шулай юлларын әйтеп, тормышка өйрәтеп бара инде, Аллага шөкер. Ә үзенең серләрен сезгә сөйлиме? Серләрен әйе, Зинерга бик сөйләмәсә дә безнең теге мужиклар дип инде кайсы вакытта икебез генә күрешеп, бары сөйләшеп бер утырабыз шулай. Рәсәт әйтә, син сөйләле, мин беркемгә дә сөйләмим. Аның сырымы? Аннары сыр булмый бит инде ул. Безнең ике арада гына калганмы? Сер генә әйтте, Назыгөлдән дә шәп шибәр алып барып юк дип сөйләде инде менә шул. Шулай булсын. Әйдә, бәйрәм уңаеннан хәзер берәр җырны башкарып үтәле махсус Айдар әфәнде өчен. Аныкыммы ни? Беләсеңме ничек? Аның репертуарыннан булмаса да, иң мөһиме аның өчен булсын, аңа атап. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең Айдар абый котлы булсын. Бәхетләргә сингел уралып яшә, сүзен оттым. Ришат Фазлы Әхмәтов үзе иптәшләр сагындыгызмы? Без сагындык һәм тамашачылар да сагынганнар. Бик кайнар алкышлар белән киттеләр. Ришат, әйтәле, менә син бик күп җирләрдә чыгыш ясыйсың иң яраткан урын җырлар өчен. Сабан туймы, концерт. Минем теге аерып әйтә торган җирем юк. Мин кая барсам да чыгышымны бик яхшы рәхәт ясыйм. Чөнки бөтен җирдә хөрмәт итеп алкышлыйлар. Матур иттереп каршы алалар. Барлык тамашачыларга рәхмәт әйтәсем килә. Әле бу җирдә шулай. Юк, анысы шулайдыр, ләкин була бит, менә кайбер кеше менә яратам инде сабан туйларда аеруча җырлау рәхәт инде дип. Әйтсә туйларда мәсәлән, син алай аермыйсың. Ну, без артист кеше булгач, безгә инде төрле җирдә җырларга туры килә. Туйда да, сабан туйда да, юбилейда дигәндәй, концертта да. Мин аерып әйтә алмыйм. Бөтенесендә дә чыгып җырларга яратам. Чөнки мин бу дөньяга җырлар өчен туган. Айдар Тимербаевның ничә җырын башкарасың? Минем репертуарда болай эшләнгән җыры бар. Эшләнмәгән җырлары бик күп әле. Әле сюрпризлар күп, Айдар абый җырлары бик күп. Алла бирсә, менә тагын яңа җырлар булачак. Матур иттереп, тамашачыларга Айдар абый җырларын бүләк иттербез, Алла бирсә. Менә Айдар әфәнденең җырларына килгәндә, сез менә хәзер ничә ел хезмәттәшлек итәсез?
Біз инде 2011 елдан бирледер инде. Сиңа бит инде күпләр мөрәҗәгать итәләрдер. Ришат, мен минем җырымны җырлап кара әле, минекен җырлап кара әле дип. Сине күп авторларга гомумән отказ бирәсең. Мин берсенә дә отказ биргән юк. Барлык авторларны хөрмәт итәм. Барысы да тырышалар, молодцы. Мин инде үземә туры килгәнен җырлыйм. Менә шулай әйтсәм дөресрәк булыр. Сиңа ничек туры килә, син аны ничек сайлап аласың? Мин бит инде күбрәк теге халыкчан җырчы, күбрәк халык стилендәрәк җырлыйм. Шундыйрак миңа инде теге бормалы, югары ноталы, диапазонлы җырлар туры килә. Шуңа күрә мин инде шундыйрак җырларны күбрәк җырларга яратам. Бүген бит инде бәйрәм, без бөтен җырчыларында җырлатабыз. Шуңа күрә синнән башка да булмый. Әйдә, Айдар Тимербаев хөрмәтенә берәр композиция. Әйләнә дөнья, әйләнә, туктап кына калмасын. Әйләнү берни түгел, әйләндереп салмасын. Дип кенә җырлап куям. Рәхмәт. Миңа язып биргән бик матур җырларның берсе. Без бит инде бүген Айдар Тимербаевның зур юбилей концертында. Сез аның белән шулай ук хезмәттәшлек итәсез, җырларын башкарасыз. Әйтегез әле, менә ничек аның җырларын яратасыз һәм нәрсәсе белән алар аерылып торалар? Сез инде шушы сорауга үзегез дә җавап бирдегез. Ул чыннан да аның җырлары аерылып торалар. Һәм халык та айруша ничектер яратып кабул итә аның җырларын. Димәк, ул халыкчан итеп яза. Беренчедән, икенчедән һәрбер җырчыга килешле итеп яза. Менә мәсәлән, аның җырлары бу җырчыга ул яза шулай. Менә ул аның җыры диярсең. Миңа яза, ул минем җыр диярсең. Шуңа күрә Айдар абыйның менә шул ягы ул искиткеч талант иясе. Сокланып әйтәсем килә. Үзенә дә әйтәм инде мин аңа гел. Ул уялчан, шундый, ул гади, ул үзебезнеке. Мин аның белән киңәшләшәм дә, серләшәм дә, сөйләшәм дә, һәм инде хезмәттәшлек тә итеп, менә шулай бик дустана мөнәсәбәттә яшибез, Аллага шөкер, без аның белән гаиләләрен бик яратам. Шуңа күрә Айдар абый, чыннан да синең җырларың менә ул искиткеч җырлар. Шуңа күрә алар популяр, шуңа күрә аларны яратып без башкарабыз, аларны яратып халык кабул итә. Менә шулай булып калсын һәр вакыт, һәр елны менә синең концертыңа һәрбер кешенең теләге булсын эләгергә, ишетергә. Саулык, сәламәтлек иң мөһиме, дустым, үзең беләсең, алганы инде. Син барсында үзең эшли аласың. Шуңа күрә менә шулай Айдар абый турында бик күп сүзләр әйтәсе килә бүген. Иреннәрен күткән, бик зур бугай үткән, Николитин үпкән үтмәсә. Әле дәшми торам, сабырлык бир Худам, иренеңне суры үтмәскә. Айдар абыйны чын күңелдән котлыйбыз, тәбриклибез. Аллаһ Тәгалә биргән гомерләрне тигезлектә, муллыкта, саулыкта, сәламәтлектә яшәргә насыйп булсын. Гөлнар апа белән, балалары белән оныклар күреп, аларның сөендереп, шатландырып, куандырып торсыннар. Алар кирәк булып, терәк булып, озын-узак яшәргә насыйп булсын. Айдарга нәрсә? Айдар булган кеше, матур кеше, шушындый татарның үзенең менә кирәкле вакытта, кирәк җирдә тудыра торган, менә шу сәхнәләргә чыгара торган кешеләре туып тора, барлыкка тип тора. Шуларның берсе Айдар Тимербаев. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасың килә яныма. Татарстанның атказанган артисты, автор башкаручы һәм инде шушы зур матур бәйрәмнең сәбәпчесе Айдар Тимербаевны ниһаять без тоттык, дуслар, әйтергә кирәк, ул тыз без тегендә монда шоу бери, сәхнә артында, сәхнәдә. Айдар әфәнде, ничек сезгә бүгенге бәйрәм? Ничек дип әйтим, мин бик дулкынланам, мин шундый бик матур бәйрәм миңа калса. Үзең ясаган бәйрәмне алай мактап, тегенә булай дип әйтеп торып булмый инде. Миңа калса ярыйсы гына килеп чыккан шикелле. Иң мөһиме, сез канәгатьме? Әйе, канәгать, Аллага шөкер. Иң беренче, Аллага шөкер, авырмадык, тамашачылар җыелды. Инде бит моны күптән әзерләгән идек, инде бу концертны әзерләнгән идек. Менә бит шушындый теге пандемия аркасында бик курыккан идем, борчылган идем, шуның өчен инде калган өчен түгел, менә шуның өчен. Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Менә барып чыктым. Мин бик шат. Сез бүген сәгать ничәдән бирле бердә?
Мин бүген сәгать 7-дән берле. Җырчыларында үзегез чакырдыгызмы, яисә администратор аша эшләдегезме? Юк, мин үзем генә булсам акылдан шашырыйм. Администраторны, Чулпанны чакырып, Аллага шөкер, аның белән эшләдек. Бик матур итеп эшләде. Аллага шөкер, рәхмәт аңа бик зур. Ну, мен күреп торам да сезнең бөтен гаиләгез биредә, шулай ук сезгә булышып йөриләр. Бу концертны гомумән башка быел үткәрү идеясе кайсыгызда туды? Мин үземдә инде. Чөнки авыр ел дип әйтергә телим, сез бит инде күп тапкырлар концерт үткәрдегез, әмма быел күпләр батырчылык итми. Монда бүтән юк, 50 яшь быел тулгач бүтән юк вариант юк бит инде. Шуңа күрә мин быел нәрсә булса булсын, менә шул ничек булса да уздырырга дип хыялланган идем инде. Аллага шөкер, хыял тормышка ашты дип әйтәм. Үкенечләр түгел бу, яшерен сагышына. Şabası kile ikevler, dil yaşlıkны jitekler. Шулай ук мин менә сезнең белән шушы әңгәмә алдыннан күп кенә интервьюларыгызны карап чыктым, танышып. Менә сезнең тормыш иптәшегез турында сүз киткәннән сез һәрвакыт шулай елмаясыз, хисләнәсез. Менә бүгенге тормышыгыз белән сез күп нәрсә белән хатыныма бурычлы дип әйтә аласызмы, тиеш дип? Бурычлы дип инде мин бик бәхетле дип саныйм. Аллага шөкер. Хатынымны мин беренче күрдә гашык булып өйләндем. Бүгенге көнгәчә шулай Аллага шөкер бер-беребезне яратып, хөрмәт итеп яшибез. Мин хатынымнан бик канәгать, һәм улларымнан да бөтенсеннән дә Аллага шөкер. Мин ни өчен моны әйтәм, сез бит җырларыгызны язганнан соң инде төгеләргә беренче чиратта нәкъ тормыш иптәшегезгә күрсәтәсез. Ниндидер шигырьгә язгач, шигырен карый да син демә, конечно, матур монда яза аласың дип әйтеп куя. Мин сразу аңлыйм, һәм дальше дәвам итәргә дә кирәк түгел. Шуннан туктала ул. Икенче җырлар менә шулай теге. Менә ул или әйтә ул тыңлагач, менә бу җыр шуңа бара, бу җыр шуңа бара. Ой, матур булган менә шул. Иҗатны аңлый, Аллага шөкер, аның белән бик рәхәт. Гаилә турында сүз киткән икән, инде олы улыгы сезнең юристлыкка укый, шулай бит. Олысына да юрист дип минем врач иттерәсем килгән иде, врач табиб итеп күрәсем килгән иде. Ул инде юристлыкны сайлады. Һәм бит гомер буе шуның белән яшисе, шуның белән эшлисе, үз профессиясе бит инде иң кирәкле әйберне әйтәләр бит инде дөрес итеп хатын сайлау, яраткан хатының булсын һәм яраткан эшең булсын дип инде. Яраткан хатын эштән соң өйгә кайтасы китсен өчен инде тигез иртүк торгач тизрәк эшкә барым дигән. Шуның шикелле шуңа күрә мин каршы килмим. Кем буласылар килсәләр шул булсыннар. Минем өчен иң мөһиме алар тәртипле булсыннар. Һәм шипчиста татар телендә сөйләшсеннәр. Минем бүгенге көндә алар Аллага шөкер икесе дә Казан малайлар егетләре булуына карамастан шипчиста татарча сөйләшәләр. Икесе дә Аллага шөкер. Бары тик әфәрин бу очракта. Айдар әфәндем, менә концертны карап торам. Сезнең бүгенге бәйрәмегездә татар эстрадасының чын мәгънәсендә каймаклары, халык тарафыннан яратылган артистлар һәм яшьләр дә бит сезгә мөрәҗәгать итәләрдер. Яшьләр белән дә эшлисезме? Яшьлибез. Менә Аида бит инде яшь җырчы ул. Ул да һәм бик күпләр мөрәҗәгать итә. Ләкин мин менә үземнең эшли торган менә бар бит шушылар инде. Булар да тагын минем Солат абый да 16 җырны җырлый. Күп инде җырчылар җырлыйлар, ләкин мин дә менә шунда бүгендә концерттагы җырчылар белән күбрәк хезмәттәшлек итәм. Ни өчен дигәндә безнең ул барып та чыга, һәм менә шулай итеп без концертларда куябыз кирәк вакытта. Һәм ул җыр тугач, алар аны җырлагач, җыр югалмый, ул дөньяга чыга. Шуңа күрә безнең урысча әйтеп әйткәндә комфортно аларга да миңа да хезмәттәшлек итәргә. 50 яшь ул үзенә күрә бер нәтиҗәләр ясау, зур юбилей. Һәм менә бүгенге көнгә килгәнче сезнең тормышыгызда остазлар күбрәк булдымы сезгә юнәлеш бирүче, яисә тәҗрибәгә күбрәк тәҗрибә аша үттегезме? Мин бер кемгә дә карап түгел, кемдер өйрәтеп тә түгел. Мин үземә нәрсә ашый, шуның белән шөгыльләнәм, шуның белән иҗат итәм. Кеше сүзенә мин карамыйм, миңа хит тегеләй дисеннәр, хит булай дисеннәр. Минем үз фикерем, үз юлым дигән шикелле. Мин бер кемгә дә карамыйм, үземә нәрсә ашый, шуның белән шөгыльләнәм. Һәм ул миңа ашаган шикелле халыкка да ашый, җырчыларга да. Мин шуның белән бик канәгать. Инде күп нәрсә эшләнелгән, әле күбе эшләнер, тик шулай да менә йөрәк турында йөрткән зур бер хыялыгыз бармы? Йөрәк турында йөрткән зур бер хыялым, балаларны башлы күзле итеп, аларны яхшы эшләрдә күрәсем килә, аларның бәхетләрен
бәхетле булганнарын күрәсем килә, аныклар сөясем килә. Тигезлектә тормыш иптәшем Гөлнарам белән шул аныклар сөеп, балаларның белән бергә матур итеп яшисе килә. Менә шул хыялым. Безнең чын күңелдән туган көнегез белән котлыйбыз һәм мөгаен тамашачыларга да мөрәҗәгать итәсегез киләдер. Рәхим итегез. Тамашачыларга килгәндә, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачым, инде сезгә нинди генә зур, нинди генә олы рәхмәтләр әйтсәм дә әз булыр кебек, чөнки сездән башка безнең иҗатыбызда, безнең җырларыбызда беркемгә дә кирәк түгел. Халык иң зур бәяне бирүче халык. Менә шулай итеп 2 концертка зал тутырып килгәч, инде ул мин туям тамашачының мәхәббәтен һәм миңа Инстаграмнарда да, WhatsApp'ларда да бик күп язалар. Менә ул халыкның поддержкасы дип әйтим, тагын урыска керәм инде. Халыкның поддержкасы иҗат итәргә ул бик шундый көч бирә, дәрт бирә. Шуңа күрә шулай бергә яшәргә язсын. Барыгызга да иң беренче саулык, сәламәтлек, бәхетле тигез гомерләр телим. Шулай гел бергә булыйк. Мин матур җырлар языйм, сез аларны яратып тыңлагыз. Рәхмәт барыгызга да, бик зур рәхмәт. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Дуслар, без бүген Айдар Тимербаевның тормышына, яшәешенә күз салдык. Ул үзе иҗат минем өчен бары тик хобби, ләкин бит күзләрдән барысы да күренә. Айдар Тимербаевны чын күңелдән юбилей белән котлыйбыз һәм шоубызны төгәлләйбез. Мин Назыгөл Сөнгатова, исән-имин булыгыз.